Пәйгамбәрнең ахлакый сифатлары. Сахабаләр аны ни рәвешле олыладылар? Әмир ибн Әлгаз Аллаһына разый булсын булай дип әйтте. Аллаһның илшесеннән дә ныграк сөйгән һәм аннан үстен күргән кишем булмады. Мен аны шул кадәр тирән хөрмәт иттем, хәтта аңа күтәрелеп карарга да кыймый идем. Әгәр миңаның аның тасырларға тасвирларга кушсалар, мин моны эшли алмас идем. Чөнки минем хәтта аңа тикәлеп караганым да булмады. Урва ибн Масхуд ас-Сақафи Худайбия көнендә құрайшларға Аллаһның илшесен тасвирлаганда булай дип әйтте. Аллаһ белән ант итәм. Сахабалар Мухаммадны шул қадар хөрмәт итәләр иде. Минем аның шикелле хөрмәт казанганын бер генә патшаны да күргәнем булмады. Аллах белән ант итәм, әгәр ул төкөрсә, һәм аның төкөрөге берәр кешенең ушына эләксә, бу кеше ул кулы белән йөзен һәм сыпырайды. Ул нәрсә булса әмер итсә, алар аның әмерен үтәргә ашыгалар иде. Ул тәһәрәт алса, аннан калган су өчен алар бер-берсе белән сугышырга әзер иде. Әгәр ул сөйли башласа, алар тыналар иде. алар аңа Ойруша ихтирам күрсәтеп туры карамыйлардай иде. Пәйгамбәрнең Аллаһ белән ахлагы Абдуллаһ ибн әш-Шәйхер Биләй дип сөйләде. Без Аллаһның илшесенә саллаллаһу алейһи ва сәлләм син безнең хуҗабыз дидек. Маңа каршы ул безнең хуҗабыз ул бәйек һәм барак Аллаһ дип җавап бирде. Шондан соң без әйттек «Я, бізнің арабыздан иң лайықлы һәм бүйік болған зат!» Пиғамбар, саллаллаху алейхи ва бұлай деп әйтті, «Сөзләрігізіне әйткенде иқтибарлы болығыз, иблис сізіне үз артыннан иәртмәсін!» Пиғамбарның батырлығы Ғали ибн Абу Талиб бұлай деп әйтті, Күреш күшейген, һәм ике төркем күрешүшеләр бер-берсе белән сугышта очрашкан вакытта, без яклау эзләп, Аллахның илшесенә якыная идек. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Ә ул исә душманга безгә караганда якынрак була иде. Пәйгамбәрнең Аллаһтан куркуы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтте. Аллаһ белән ант итәм. Шинлыкта мин Аллахтан сезгә караганда күбрәк куркам һәм аның җәзасыннан Сизгә караганда күбрәк саклана. Пәйгамбәрнең гаиләсенә карата мөнәсәбәте иң яхшысы иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи вассалам булай дип әйтте: "Сизнең арагызда иң яхшыларыгыз гаилә әһелләренә иң күрәкем мөнәсәбәттә булганнарыгыз. Әмин, сезнең арагызда гаиләмә карата мөнәсәбәттә иң яхшысы." Пәйгамбәрнең иялоы Саәй әлхудри Аллаһынан разый болсын былай деп әйт. Аллаһна Расуле Ссаллаһу Аәлейхиәссәлләм пәрде артында утырған қыздан да қатырақ ялшанлық бүлән айырылып тұрайды. Әгәр улы үзенең әхләғыә туры килмәген нәрсә күрсә, біз мыны аның йс қиәфәтнән аңлы едік. Жиңелне сайлауы. Аиша, Аллаһынан разый болсын былай деп әйтте. Аллахның Расулынә кайсы гына вакытта ике эшнең берсен сайларга тәкъдим итмәсеннәр. Әгәр бу эш гынах эш булмаса, ул һәр шәк җиңелен сайлы иде. Әгәр ул эштә гынах булса, ул бұ эштән башқа кешеләргә караганда да ярагырак турды.